Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы башлана. Хәерле көн, дуслар, исәнмесез? Сәлам! Бүген безгә Апастан Камилә һәм Ләйсән исемле кызлар килделәр. Кайсысы иң белемле һәм иң кызыксынучан икәнен тапшыру ахырында белербез. Әйдәгез әле үзләре белән танышыйк. Камилә, сүз сиңа. Сәлам, минем исемем Камилә Вәлиева. Мин Апас районы Каратун урта мәктәбе 6-нчы сыйныф укучысы. Мин шигырь сөйләргә, видеолар ясарга һәм биергә бик тә каты яратам. Минем яраткан фәннәрем әдәбият, татар теле һәм рус теле. Нинди видеолар ясарга яратасың син? Влоглар төшерергә, тагын... Димәк, син замана белән бергә атлыйсың инде. Әйе, Ярый, бик яхшы. Ә киләчәктә кем булырга телисең? актриса. Менә бит без сиңа уңышлар телибез һәм инде синең көндәшең Ләйсән белән танышыйк. Сәлам, минем исемем Зәкиева Ләйсән. Мин 5-нче класста укыйм һәм Апас районының Каратун мәктәбендә белем алам. Мин спорт белән шөгыльләнергә яратам һәм биергә, җырларга яратам. Минем иң яраткан фәннәрем ул тарих, физкультура һәм әдәбият. Син спортны яратам дидең, үзең иҗади кеше дә икәнсең. Ничек шуларны берләштереп була? Тырышсаң була ул. Ярый, бүген дә мин сезгә тырышырга һәм инде куйган максатларыгызга ирешергә теләп калам. Сез әзер булсагыз, уенны башлыйбыз. Акыл батыл тапшыруының беренче турын башлыйбыз. Сез миңа кагыйдәләрне искә төшермәссез микән? Беренче турда безгә сораулар биреп һәм вариантларның берсен сайлап алырга туры киләчәк безгә. Әйе, без үзебезгә баллар куячакбыз. Дөрес булса, ул бал безгә киләчәк, ә дөрес булмаса, юк. Бик яхшы. Кагыйдәләрне сез яхшы беләсез икән. Шуңа күрә мин сезгә инде аларны кабат исегезгә төшереп тормыйм. Беренче сорауга күчәбез. Сез әзерме? Әзер. Ярый. Беренче сорауыбыз булай яңгырый. Кояш яктысы энергиясе йотылып, органик булмаган матдәләрдән органик матдәләр ясалу ничек дип атала? Димәк, сезгә бу процессны атарга кирәк булачак. Бу сорауга беренче булып Ләйсән, син җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең? Мин үземә 6 балл куйган. Ярый, кабул иттем 6 баллны. Камилә, син? 7 бал. Камилә 7 балл куя. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәбез. Сулау процессы, парга әйләнү, фотосинтез, матдәләр алмашу, үрчү яки үсү. Ләйсән, син җавап бирергә әзерме? Фотосинтез. Фотосинтез дип уйлыйсың. Әйе. Ярый, мин синең җавабыңны кабул иттем. Камилә ничек уйлый? Мин дә фотосинтез дип уйлыйм. Сез чынлап та бик дөрес уйлыйсыз. Чынлап та бу процесс фотосинтез. Афарин, кызлар. Бу безнең сорауыбыз биология өлкәсеннән иде. Биология фәнен димәк, сез яратасыз? Әйе. Ярый, сезнең мәктәбегездә ниндидер чаралар үтәдер инде, сез аларда катнашасызмы? Әйе. Мин шигырь сөйләргә бик тә каты яратам һәм биимдә. Менә ничек? Ә син? Мин җырлыйм. Җырларга яратам. Менә бит. Бүген без сезнең белән әйдәгез шулай җырлап кына, матурлап кына үзебезнең тапшыруыбызны алып барыйк. Шулай итеп, икенче сорауга күчәбез. Кайсы сүз гарәп теленнән кергән? Бу сорау безнең татар теленнән. Камилә, син беренче булып җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең? 6 бал белән. 6 балың ята, Камилә. Ләйсән? 7 балл белән. Хәзер сез балларны алыштырдыңыз. Ярый. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, бу сүзләрнең кайсысы гарәп теленнән? Баһадир, амбар, билмән, сәлам, җир, бүре. Камилә, син җавап бирергә әзерме? Гарәп теленнән кергән сүз. Мин баһадир дип уйлыйм. Баһадир дип уйлыйсың син? Ярар, кабул иттем җавабыңны. Ләйсән, син? Мин белмәм дип уйлыйм. Син билмән дип уйлыйсың. Кызганыч, кызлар, икегез дә ялгыштыгыз. Сәлам дигән сүз гарәп теленнән кергән иде. Ярый, кәефегезне төшермәгез, чөнки әле алда безнең турларыбыз һәм сорауларыбыз бик күп. Шулай итеп, әйдәгез географиядан сезнең белемнәрегезне сынап карыйк.
Кордильер таулары кайсы материкта урнашкан? Бу сураубыз шулай яңгырый. Ләйсән, син беренче булып җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең? Үземне 5 балл белән бәялим. География бераз куркыта, ахрысы сине. Әйе. Ярар, хәзер тикшерербез. Камилә, син Мин дә 5 балл беләм. 5-ле куярбызмы сезгә юкмы? Белербез, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Төньяк Америка, Евразия, Африка, Австралия, Көньяк Америка, Антарктида. Ләйсән, син җавап бирергә әзерме? Минемчә, Кордильер таулары ул Төньяк Америкада урнашкан. Хәзер без синең җавабыңны тикшерербез, ләкин аңарчы Камиләнең җавабын тыңлыйм. Мин Ләйсән белән килешәм, Кордильер таулары Төньяк Америкада дип уйлыйм. Чынлап та, кызлар, Кордильер таулары нәкъ менә Төньяк Америкада урнашкан. Афәрин. Бераз гына югалтулар белән без беренче турыбызга юллап ясыйбыз. Сезнең фикерләрегез беренче турыбыз буенча. Миңа бу тур бик ошады, кызыклы булды һәм мин үземнең белемнәремне сынап карадым. Нигелкәдә сиңа күбрәк укырга кирәк икән. Ничек уйлыйсың? Кая сез ялгыштыгыз? Әдәбият татар теленнән бераз тагын бер кат карап китәргә кирәк белемнәремне. Бераз гына ялгыштыгыз шул. Ярар, безнең киләсе турларыбыздан татар теленнән сораулар булырмы, юкмы? Әлегә әйтә алмыйм. Сез әзер булсагыз, икенче турга күчәбез. Әзер. Әзер. Беренче турыбыз бик кызыклы үтте минемчә. Хәзер икенче турыбызга атлыйбыз, ләкин аңарчы сездән сорыйсым килә. Тарих фәне белән сезнең дуслыгыгыз ничек? Яхшы. дип уйлыйбыз. Менә тикшерербез инде, чөнки безнең икенче турыбыз бүген тарихка багышланган. Шундай сорау бирәсем килә сезгә. Әгәр дә безнең вакыт машинасы булса, сез кайсы чорга кайтыр идегез? Тарихтан берәр чорны алып, шуны әйтсәгез иде. Мин урта гасырлар чорына кайтарыйм. Андагы төрле бәйрәмнәрне каршы алып, башкаларның нинди эшләрен карап китәрим. Менә бит ничек. Ләйсән безнең урта кызларда яшәр иде. Мин дә шунда булып карыйсым килә. Андагы телдә ничек алар сөйләшкәннәр, ничек укыганнарын белеп карыйс килә. Бүген икенче турның биреме мондыйрак булачак. Борынгы Рус дәүләтендә идарә иткән князьләрне хронологик тәртиптә тизәргә кирәк булачак сезгә. Бераз гына катлаулырак, ләкин сез бик акыллы кызлар, шуңа күрә бик җиңел генә башкарып чыгарсыз дип ышанам. Бу биремне беренче булып Камилә син башкарырсың. Ничә балл белән бәялисең? 5 балл белән. 5 кенә балл куя Камилә. Ләйсән, син? Мин үземә 8 балл бар биреп карыйм. 8 балл, ярар, бик яхшы. Сезнең биремнең вариантлары: Святослав, Игорь, Олег, Владимир, Рюрик, Ольга. Борынгы Рус дәүләтендә идарә иткән князьләрне хронологик тәртиптә тизәргә кирәк. Беренче кайсы идарә иткән, аннары. Хәтерлисезме? Камилә, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Без сине тыңлыйбыз, димәк, синеңчә бу князьләр арасында иң беренче кайсысы идарә иткән? Рюрик, Әйе. аннан Олег, Игорь, Ольга, Святослав, Владимир. Без синең җавабыңны кабул иттек. Ләйсән, син ничек уйлыйсың? Мин беренче Рюрик икән дип уйлыйм. Аннарсын Олег. Әйе. Олегтан соң кем дип булса уйлыйсың? Мин Игорь дип уйлыйм. Анардан соң Ольга. Әйе. Шуннан соң Владимир. Юк. Ольгадан соң Святослав. Шуннан соң Владимир. Ләйсәнне ялгышыр дип көтеп тордым, ләкин ялгышмады. Икегез дә бик дөрес җавап бирдегез. 5 һәм 8 балл үзегезгә була. Афәрин, кызлар. Әйткәнемчә, икенче турны сез чынлап та бик яхшы башкарып чыктыгыз. Киләсе турларда да шулай ук үзегезне тотарсыз дип ышанып калам. Алга таба дәвам итәбез.
инде минем иң яраткан 3-нче турыма да аяк атлыйбыз. Без бу турда сезнең белән артык җавапны сайлыйбыз. Игътибарлы булыгыз, ялгыша күрмәгез. Моңарчы сезнең акыл байтыл тапшыруын караганыгыз булган идеме? Әйе, күп топ. Сорауларга җавап биреп карадыгызмы? Әйе. Һәм ничә балл туплап караганыгыз бар? Санаганыбыз юк. Җавап биреп булайымсың? Әйе. Авыр идеме сораулар, юкмы? Кайчан дөрес тә түгел, кайчан дөрес тә була. Менә ниндидер яңа әйберләр үзегезгә ишеткәнегез булдымы? Яңалык, ниндидер өстәмә мәгълүмат? Әйе. Әйе. Үзебезнең белебезне Сынап караган идек. Сынап булды инде. Ярый, бүген инде шәхсән үзегезнең белемнәрегезне сынайсыз. Әйдәгез, беренче биремне таңлыйк. Аныслы агачлар. Шулай дип яңгырый беренче биремебез. Бу сорауга беренче булып Ләйсән җавап бирер. Ләйсән, син бу сорауга ничә балл куясың? 5 балл куеп карыйм. 5-не ярата безнең Ләйсән, ә Камилә Әйе, 9 ба. 9 балл. Камилә куып җитәм мин Ләйсәнне ди. Ярар, уңышлар. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Карагай, әрбәт нараты, кипарис, туя, эвкалипт, артыш. Ләйсән, син җавап бирергә әзерме? Мин эвкалипт дип уйлыйм. Чөнки эвкалиптның ылыслары юк дип уйлыйм. Эвкалипт күргәң бармы? Бу шул бер тапкыр караган имәнем белән, тик бик тормый ул күз алдымда. Аңладым. Ярар, Камилә ничә уйлый? Уйладым да эвкалипт дип уйлыйм. Бик яхшы уйлагансың, дөрес уйлыйсыз. Эвкалипт шуннан да ылыслы агачларга керми, ул яфраклы агач. Дәвам итәбез. Тагын татар теле, сезнең яраткан татар телегез. Сингармонизм законына буйсынган сүзләр. Сингармонизм нәрсә икән беләсезме? Әйе. Әлбәттә беләсез. Татар телен яратасыз бит сез. Бу сорауга беренче булып Камилә син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Әйдәгез 8 ба. Тәки куып җитәм дип Ләйсәнне. Ләйсән, син? 9 балл. Ләйсән уздырмыйм ди. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Тәнәфес, китап, көндәлек, торна, алмагач, өрәнге. Камилә. Камилә, син җавап бирергә әзерме? Мин китап дип уйлыйм. Китап дип уйлыйсың. Димәк, синчә китап сүзе сингармонизм законына буйсынмый. Ләйсән, син ничә уйлыйсың? Минем җавабым шулай ук китап, чөнки ул сүз гарәп теленнән кергән һәм сингармонизм законына буйсынмый. Бик дөрес, чынлап та китап сүзе сингармонизм законына буйсынмый. Афәрин, дәвам итәбез. Йорт җиһазлары. Бу сорауга беренче булып Ләйсән, син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 7 балл куеп карыйм. Камилә, син ничә? 8 ба. Кабул иттем. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Урындык, өстәл, карават, диван, шкаф, тегү машинасы. Ләйсән, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Синеңчә? Мин тегү машинасы дип уйлыйм. Тегү машинасы синеңчә? Ул йорт җиһазларына керми. Керми. Ярар. Камилә, ничә уйлый? Мин йорт җиһазлары янына керми, тегү машинасы дип уйлыйм, чөнки ул керә алмый дип уйлыйм. Ул нәрсә керә икән соң? Ул техникага. Әйе, техникага кертик без аны чынлап та. Афәрин кызлар, 8 һәм 7 балл үзегезгә була һәм 3 турдан соң безнең Камилә алга чыкты. Инде 4-нче тур кайсыгызның белемлерәк икәнен испатлар. 4-нче турны башлыйбыз. Камилә, син безнең әлегә алда барасың. Шуңа синдә бераз өстенлек бар. Ләкин шулай да сырым дулкынланасыңмы? Әйе, бераз гына. Менә контроль эшләр эшлисездер инде, диктантлар язасыздыр инде, анда да дулкынланасыңдыр. Ничек җиңәсең дулкынлануыңны? Кирәк инде җиңәргә, аты язып булмый бит. Әйе. Мин сәхнәгә чыкканда күбрәк дулкынланам, чөнки анда кеше алдына чыгып сөйләргә кирәк буталмыйча. Мин ул дулкынлануны җиңәм. Бүген дә инде җиңәргә мин сиңа киңәш итәм, чөнки мин сиңа 10 сорау әзерләп куйдым.
Синен тиз арадалардан жауап керек болачак. Уйлап торган вакыт юк, жауап вариантлары юк. Сен тиз генә җавап бирәсең, ләкин сораулар авыр түгел. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл була. Сөйләштекме? Әйе. Җиңү көне кайчан билгеләп үтелә? 9 май көне. Дөрес. Белем алу йорты. Бер мәктәп. Дөрес. Йолдызнамәдә укучыдан соң нәрсә килә? 1. Укучыдан соң. Кәҗәмегез килә иде. 8-не 2-гә бүлгәч ничә була? 4. Дөрес. Башка материклардан соңрак ачылган материк. Иң соңгы ачылган материк. 1. Америка. Юк, Антарктида. Аз сүзенең антонимы. Күп. Дөрес. Ипи башында һәм ахырында нәрсә бар? Ипи. Дөрес. Мәктәптә кемнәр укый? Укучылар. Дөрес. Су түгел сыек, кар түгел ак. Ничего? Су түгел сыек, кар түгел ак. Бу табышмак. Су түгел сыйы. Кар түгел ак. 1, 2, 3. Сөт була ул. Һәм соңгы сорау: кыш, яз, җәй. Булар нәрсә? Ел фасыллары. Дөрес. Син безнең 7 сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә бу. Нәйсә, инде Хәсинең белән уйнарга чират җитте. Камилә үз бурычын бик яхшы гына башкарып чыкты. Сиңа да шулай ук уңышлар телим. Миннән сиңа ул сорау, син тиз генә җавап бирә тиешкәсең. Хорошо. Сиңа Әйе. Китте. Яз һәм хезмәт бәйрәме кайчан билгеләп үтелә? 21 майда. Юк, 1 майда. Язу коралы. Ручка яки каләм дөрес. Йолдызнамәдә кәҗәмегездән соң нәрсә килә? Сукыя килә. 12-не 4-кә бүлгәч ничә була? 3. Дөрес. Юлбарыс, мөгез борын, страус кайда яши? Австралия. Юк, Африкада. Юк сүзенең антонимы. Бар. Дөрес. Әхрәм төн уртасында нәрсә бар? Хәрефе. Дөрес. Мәктәптә кемнәр укыта? Укытучылар. Дөрес. Сикереп төшә, бозны тишә. Балык. Юк, тамчы. Дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе булар нәрсә? Атна көннәр. Дөрес. Син 6 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин. Бүгенге уеныбыз чынлап та бик үзенчәлекле булды. Без ялгыштык та, дөрес тә җавап бирдек. Күзегез канәгатьме уеннан? Әйе. Турда шулай тиз үтеп китте. Инде сезгә киләчәктә бик зур уңышлар телибез. Хәзер әйдәгез сезнең белән сау булашыйк. Һәм турнир таблицасына күз салыйк. Сау булыгыз, кызлар. Сау булыгыз. Минем Шаян ТВ каналына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Тагын бу тапшыруларга һәм башка тапшыруларга да тагын килермен дип ышанып калам. Белемнәремне тагын да күбәйтергә дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Миңа бу акыл батыл тапшыруда катнашырга бик ошады. Мин үземнең белемнәремне сынап карадым һәм кайсы җирдә үземне күтәрергә дип белдем. Миңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә шул тапшырырга һәм киләчәктә дә шунда килер дип уйлыйм.